Шундай матур итеп без сездә сабанты уздырып киткән идек әйме. Хәзер һаман да искә төшерәләр алмыйм. Теге шубалар киеп сезнең чаңгыда монда шундай иде бит. Сезнең авылыгызның исеме ничек? Татар Кумбашы. Татар Кумбашы. Истә түгел инде шуңа күрә. Алар өчен берне алкышлыйгыз дуслар. Андый команда күргәнем юк иде мин. Алар үзләре оештыручылар. Исемегез Розапа. Розапа. Әйе, искә төште хәзер. Розапа, нинди җыр җырлыйсың? Безнең компания өчен генә. Sizga татарча, русча, мариша. Senin repertuar zor eken. Allah, sen meni bunday savol berganlar yo'q, shu juvalib qoldim. G'afur et, пожалуйста. Astagfirullah. Ну, татарча җырларлаган булды инде. Русчалар җырлаган булмады инде. Мариша. Әйдә, Мариша, давай. Мин ошый Мариша. Әйдә, Мариша җырлый асма. Уласың? Әйдә, давай берне Мариша. Давай икенче мәхәббәт булса да ярый. Беренче мәхәббәтне ди Мариша. Мин барыбер аңламыйм бит, шуңа әйтәм. Эшли, конечно. Давай, мин сиңа биеп торам, если что. Ярар, әйдә. Мариша ничек була, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мариша ничек була? Пешкулеш. Пешкулеш? Ничек тә? Пешкулеш. Ничек тә? Бисмилла? Бисмиллалар юлар. Бетеш. Спаси и сохрани инде. Пешкулеш, әйдә, давай. Алкышлап кирәк монда бу җирдә. Инде пеш китргәннәр хәзер торам. Сездән берәү пешкулешлардан берәйме? Әйдә, Розапа, рәхмәт. Ялгыш. Син давай определись төш телдән. Бичен йогун жок, омында тебе первой рядымаш, омында тош бичен йогун жок. Розапа, жаным, давай сыздыртырдан шулай бірді. Мина шайды. Жетті, конечно. Тағы жырлайсың келе міне. Ұшап кетті ме? Жетті ме? Дубайға барып үшін келейік.